Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов, Олга тоба койбер темалар турында. Заманча укытушы үшін заманча технологиялар. Шолыда педагогия университеті базасында Кванториум педагогик технопаркы ошылды. Гөмір буе янәшә тантаналар сарайында юбилярларны хөрмәтләделәр. Заманча укытушы үшін заманча технологиялар. Шолыда Шолы дәүләт педагогия университеті базасында Кванториум педагогик технопаркы ошылды. Ул Мәгариф милли проектының заманча мәктәп федераль проекты кысаларында түзілген. Тулырак Лилия Гатина материалында. 33 югары оқу йорты базасында педагогик кванториумнар булдыру турында карар 2020 елда кабул ителгән төп максат югары квалификацияле кадрлар әзерләү. Эта площадка не только для студенчества, площадка кванториума служит для того, чтобы мы здесь занимались как с психолого-педагогическими классами, с учителями. Это научно-образовательный проект, который позволяет коммуницировать с точками роста в Республике Татарстан и со школами. Педагогик кванториумда табигый фәнни һәм технологик профиле белем бирү киңлекләре каралган. Цифрлы лабораториялар демонстрацион гына түгел, фәнни тикшерү экспериментлар да үткәрергә мөмкинлек бирәчәк. Вебинарларны һәм презентация контентын яздыру кабинеты укытучыларга дәресләргә җентекләп әзерләнергә ярдәм итәчәк. Благодаря данной студии у нас есть возможность создавать цифровой контент для обучения студентов, которые, например, находятся на дистанционной форме, или студент, если он, например, заболел, я могу отправить ему свою лекцию, чтобы он не отставал по программе. Заманча компьютерлар, цифрлы лабораториялар, 3D принтерлар, лазер кесу станогы булар барысы да Мәгариф милли проекты кысаларында сатып алынган. Сегодняшний кванториум – это высший пилотаж того, что школы у нас создаются, открываются новые с определенной инфраструктурой, а где готовят самих педагогов, у нас такого еще не было. И поэтому я поздравляю Набережно-Челнинский педагогический университет, что смогли создать вот такую инфраструктуру, кванториум, чтобы учителя могли, то есть студенты могли подготовиться, учителя могли на повышение квалификации здесь поработать, и наши студенты, будущие педклассы тоже могли бы здесь работать. Количество детишек, которые ежегодно идут в школу, у нас, слава богу, Аллах шукру, увеличивается. И, безусловно, есть большая потребность в педагогических кадрах. В добрый путь, с хорошим настроением, кванториуму быть, кванториуму жить, кванториуму развиваться. Шулай кванториум майданчыгы психологик, педагогик сыйныфларда билим алучы укучыларны педагогик югары уку йортына кирүгә һәм төрле конкурсларда һәм олимпиадаларда катнашуга җәлеп итәргә ярдәм итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Гөмір буе янәшә тантаналар сарайында юбилярларны хөрмәтләделәр. Шалуларны шәһәр мэры Наил Мәхдиев үзе котлады. Иң якты кадрлар безнең камера объективына да эләкте. Юбилярлар арасында педагогик династияләре дә бар. Әйтик, Гөлфия белән Рамил Фәтхуллиннар 35 ел мәхәббәттә һәм татулыкта яшиләр. Ир мәгариф системасында тормыш иминлеге нигезләре укытучысы булып эшли. Гөлфия Әнвәр кызы мәктәпкәчә белем бирү бүлеге баш белгече. Мәхәббәтне сакларга өчен bir-birigizga kerak yaratырга. Тантаналар сарайында 14 гаилә 60, 50, 35, 30, 20 һәм 15 ел бергә яшәүләрен билгеләп үттеләр. Шалларны шәһәр мэры Наил Мәхдиев үзе котлады. Сегодня вы являетесь хорошим, добрым примером для ваших детей, для ваших внуков, для ваших правнуков. Ваши дети, ваши внуки, ваши правнуки по праву могут гордиться вашей судьбой, вашими делами, вашими поступками. И вы хороший, добрый пример не только для ваших родных и близких к вам людей, но и вы хороший пример для подрастающего поколения. Бәйрәм чарасы шәһәр мэры белән уртак фотога төшү белән тәмамланды. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Үзебезнең егетләрне җылытабыз. Без бергә үзәге волонтеры Вера Тенина Россия һәм Татарстан флаглары символикасы белән җылы носкилар бәйли. Битараф булмаган шаллы фронт өчен 21 пар носки бәйләгән инде. Шуларның 12-се төрле төсләр белән. Ну вот связала флаг российский. Вера Терина Россия һәм Татарстан флаглары символикасы белән җылы носкиларны хәрбиләр сорауы буенча бәйли. Волонтер бу изге эш белән эш атна шөгыльләнә. Частичку души вложить хочется для солдат.
вяжешь и думаешь про них, чтобы у них там все хорошо было. Вера Викторовнаға цех бойынша хезмәттәшләре дә булыша. Приходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Шимал сыйфатында Вера Тенина акрил кушылган табигый йоннан файдалана җипләрне аңа волонтерлар һәм 46-12 йорты буенча җаваплы кеше китерә. Деньги на шерсть мы вкладываем свои, и нам помогают жильцы. Кто-то перечисляет мне на карту, кто-то отдает наличкой. Деньги, которые люди дают для СВО, ни одна копеечка не пропадает, и мы рады любой помощи. 50 рублей, 100 рублей. Хәзер без бергә үзәге волонтерлары госпитальләргә дә дәваланучы хәрбиләр өчен посылкалар әзерли. Флаглы носкилардан тыш алар анда шулай ук тыш щеткалары, сабын, юеш салфеткалар киптерелгән алма һәм солдатка хат акциясе кысаларында язылган хатларны да салалар. Мондан тыш 23-нче мәктәп укучылары фронтта ручкалар һәм блокнотлар җибәргән. Хәзер госпитальдә булган хәрбиләр укугына түгел, үзләре дә хатлар яза алачак. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Тәмле, иң мөһиме файдалы Камчаткадан балык һәм уылдык шаллы халкын сөйдерүен дәвам итә. Йөрәк көнчыгышның диңгез муллыгы Грин сәүдә үзәгенең беренче катында урнашкан Кыру автозавод проспекты ягыннан. Күргәзмәдә чавый, чавык балык, тунец, белуга, палтус, деликатес яратучыларның чын хыялы. Бирдә бардагы 35 төрдән артык балык тәкъдим ителә. Взяла белорыбицу, красную рыбу и икру. Бутербродом, черный хлеб мажем маслом и туда рыбку кладем. Или икру. Очень вкусно. Белорыбица у них вкусная и чавичи. Нарезаем, вот из хлебушка можно. Но икра-то уж всегда можно хоть с чем кушать. Мы постоянно здесь бываем, постоянно здесь покупаем. Очень хороший магазин. Всегда мы каждый месяц ожидаем этот магазин, чтобы покупать вкусные рыбы. Чавыча сатып алучылар арасында аеруча популяр. Это чавыча холодного копчения. Коптится она на натуральных опилках, на ольхе, на вишне и на яблоне. Очень вкусная, очень нежная, она богата витаминами, микроэлементами, омега-3, омега-6. Чудесная рыбка. Аның янәшәсендә тәмле, зур, бөртекле уылдык та урнашкан. Дали попробовать, конечно, очень вкусно. Мы первый раз, но надеемся, что еще придем. Спасибо за магазин. Икру пробовала, на вкус очень вкусно. Все вкусно. Бу буллык барысы да табигый, ул самолет белән турыдан-туры Камчаткадан ташыла продукцияның нык туңдырылмаган булуы аеруча әһәмиятле. Күргәзмә Грин сәүдә үзәгендә беренче катта шаллы халкын 21 октябрьгә кадәр сөендерәчәк Кыру автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Время теплых подарков в магазинах Победа. До 31 октября совершите покупку, станьте участником акции и выигрывайте ценные подарки. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин Сибиряк, проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 16 по 21 октября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус.